Hayırlı irte Туры эфирда Татарстан яңалыклары студияда мин Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Коронавирус белән авырып сәламәтләнгән кешеләргә диспансерлаштыру узарга киңәш ителә. Түбән Камада әлеге эш ничек оештырылган? Карабудай табышлы Ярман Буа районында карабудай мәйданнарын арттырырга җыеналар. Нәни Егор бездән ярдәм сорый. Безнең телерадиокомпания Русфонд белән берлектә уртак хәйрия проектын дәвам итә. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов яңа проектларны алга этәрү буенча стратегик инициативалар агентлыгының генераль директоры Светлана Чупшева белән очрашты. Очрашудан соң Татарстан министрлар кабинетында инвестицион климатны яхшырту һәм эшкуарлыкка ярдәм итү мәсьәләләренә багышланган утырыш узды. Эшлекле сөйләшүгә видеоконференция режимында республика муниципалитетлары җитәкчеләре дә кушылды. Татарстан Россия Федерациясе субъектларында инвестицион климат торышын ил күләм рейтингында Мәскәүдән кала 2нче урынны алган. Димәк, республикада бизнес алып бару өчен мөмкин кадәр уңайлы шартлар булдырылган. Әлеге утырышта аны тагын да яхшырту юнәлешләре ачыкланды. Президент Рөстәм Миңнеханов хәбәр иткәнчә, Татарстан инвестицион климатны яхшырту эшендә илдә булган иң яхшы тәҗрибәләргә йөз тота. Рейтингта яхшы позициягә ирешү үз максат түгел. Барыннан да элек инвестицияләр җәлеп итү мөһим. Бизнес ул кышлар кебек кайда яхшы, кайда шартлар тудырылган, Шуңа күрә эшләребез һәм шартлар тудыру уңышлы булырга өметләнәбез дип белдерде Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов. Татарстан җитәкчелеге республиканың Көрәш Федерациясе башкарма директоры, Балык Бистәсе районының элеккеге хакимият башлыгы Равил Хайруллин вафат булу сәбәпле кайгы уртаклашты. Равил Хайруллин 1998-2006 елларда Балык Бистәсе районының хакимият башлыгы була. Ул үзен югары квалификацияле, инициативалы һәм оста оештыручы буларак танытты. Катлаулы елларда районның социаль-икътисади үсешен саклап калды. 2006 елда Акбарс банк ачык акционерлык җәмгыяте директорлар советы рәисе киңәшчесе итеп билгеләнде. 2010 елдан бирле Татарстанның Көрәш Федерациясе башкарма директоры булып эшләде. Актив эшчәнлеге нәтиҗәсендә республикада әлеге спорт төрен үстерү программасы кабул ителде. Хайруллин җитәкчелегендә 32 спортчы көрәш буенча дөнья чемпионы булды. Коронавирус белән авырып сәламәтләнгән кешеләргә диспансерлаштыру узарга тәкъдим ителә. Чираттагы тикшеренү табибларга организмның гомуми хәлен ачыкларга коронавирустан кабат өзелекмәскә булыша. Түбән Камада әлеге мөһим процедурага зур игътибар ителә. Тән кысылу, ютәл, баш авырту ковидның иң ачык билгеләре. Түбән Кама поликлиникларында ковидтан саклану өчен тулы диспансерлаштыру үткәрәләр. Авыруны кичергән барлык кешеләргә тәкъдим итәләр. Өлкән яшьтәге кешеләргә әлеге процедура бигрәк тә кирәкле. Прежде всего упор делается на пациентов старше. Иң элек хроник авырулары булган 60 яшьтән өлкәнрәк пациентларга игътибар бирелә. Кагыйдә буларак алар берничә хроник авырудан интегә. Вируслы үпкә ялкынсынуын да күпкә авыррак кичерәләр. Үзлегү куркынычы да ешрак очрый. Тирәнтен диспансерлаштыру 2 этапта уза. Башта рентген һәм кан анализы. Канның кислород белән туенуына, һава күләменә аерым игътибар бирелә. Тагын бер тикшеренү 6 минутлык йөрешкә тест. Шул ысул белән көчәйтелгән йөрәк тибешен, тын кысылу дәрәҗәсен ачыклыйлар. Шуннан соң пациентны 2нче этапка тикшерүгә җибәрәләр. Аяк веналарын карыйлар, үпкәгә томография, йөрәккә УЗИ тикшеренүен ясыйлар. Диспансеризацию могут пройти все пациенты, которые перенесли вирусную пневмонию. Тәнтен диспансерлаштыруны вируслы пневмонияны җиңел, урта һәм авыр дәрәҗәдә кичергән барлык пациентлар узарга мөмкин. Моның өчен госпитальдә яисә амбулатор дәвалану мөһим түгел. Ягъни диспансерлаштыруны узарга теләгән барлык пациентларның да хокукы бар. Диспансерлаштыруны сәламәтләнгәч 2 айдан соң узарга мөмкин. Моңа дәүләт хезмәтләре порталы, хастаханә терминаллары һәм элемтә үзәге аша язылып була. Айзилә Батырханова, Анжелика Степанова, Булат Әбделманов, Татарстан яңалыклары.
Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. Узган юлы без Иллария Пронинага булыштык. Барыгызга да рәхмәт. Бүген кечкенә булса да кыю малай Егор Яшинның авыру тарихына тукталырбыз. Туганнан бирле ул күкрәк шитлеге авыруыннан интегә. Егор өстәл уеннарын яратып уйный, тик менә дуслары белән йөгерергә, таганда атынырга ярамый. Сул як җилкәсе авырта. Күкрәк шитлеге авыруыннан бик кечкенә чагыннан интегә. 4 яшьлек сабый инде 5 катлаулы операция кичерергә өлгергән. Когда его сделали операцию, Операция сагач ул йөри башларга тиеш иде. Күкрәгенә махсус җайланма куелды. Башта ул йөгереп кенә йөрде, тик табиблар сакланырга кушты. Егор тумыштан җитез булуы, кыюлыгы белән аерылып тора, тик артык актив булырга ярамый. Постоянно у нас из шва выделяется. Җилкә турысына гел бинт урап торабыз. Бу урында тәне гел ялкынсынып бозыла, кызарып шишеп чыга, авырта, шуңа саклана. Егорның хәле көннән-көн авырая, шире көчәя. Казан табиблары малайга булышырга, ашыгыч дәвалау курсын үткәрергә әзер. Мы будем проводить специальное лечение ему в виде комплексной противоотечной терапии, которая позволит. Biz малайның кулының ялкынсыруын бетерү өчен комплекслы терапия ярдәмендә махсус дәвалау курсын уздырабыз. Ул кулларның шешен киметергә мөмкинлек бирә. Лимфатик системаны торгыздырырга, тукымалардагы үзгәрешләрне уңаякка үзгәртергә кирәк. Малайга дәвалану өчен 915 мең сум тирәсе акча кирәк. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. 5542 номерына дети сүзе белән SMS җибәргә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Айзилә Батырханова, Валентина Васильева, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Туры эфирда үз эшебезне дәвам итәбез. Быел башка бер төкле культуралар кебек үк карабудай уңышы да аз булды. Сәүдә шелтәрләрендә туклыклы ярманың бәясе дә артты. Буа районының Фәнил Шәйхәттаров крестьян фермер хуҗалыгында да әлеге культураны игәләр. Киләсе елга максатлары карабудай мәйданын арттыру, ә бертөк җитештерү чыгымнарын киметү. Авыл эшчәннәренең хәзерге мәшәкатьләре турында киләсе репортажда. Быел әлеге крестьян фермер хуҗалыгында карабудай 160 гектар мәйданда үстерелгән. Җыелган уңыш Зур Фролова авылындагы ындыр табагына китерелгән. Монда Италиядән махсус кайтарылган җайланмада киптерелә. Бүгенге көндә карабудай киптереп ятабыз. Бик яйлы оборудование бездә бар. 170-80 тонна көнгә киптерәбез. Карабудай санитар культура буларак та отышлы. Ул эш этапта май аеннан башлап июнь уртасына кадәр чәчелә. Технологияләрне төгәл үтәгәндә югары уңыш үстереп алырга мөмкин. Кырлык булган аркасында уңышы, конечно, әзрәк. Но алай булса да, где-то порядка 6 центнер гектарны алдык. Быел экономикасы карабудайда затраты әлләни түгел, анда семена, первичный, удобрение киткәнендә. Умартачылар белән дә үзара килешеп эшлиләр. Карабудай үстерү өчен яңгырлы һава шартлары кирәк. Яңгырлы елларда 1 гектардан 25 центнерга кадәр уңыш җыярга була. Минем уйлавымча, карабудай белән заниматься итәргә кирәк, чөнки ниләр белән генә, зерновойлар белән генә алдырып бетереп булмый. Аның төрле еллар була безнең менә барыбер, значит, күпме булса да, әле безнең бу карабудайның керем булачак. Киләсе елда карабудай мәйданын 200-250 гектарга кадәр киңәйтергә уйлыйлар. Ә быелгы уңышны он ярма продуктлары җитештерү комбинатына тапшыру өчен килешү төзелгән. Фарис Мөхәммәтов, Вакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Урманнарны саклыйк. Татарстанда агачлар утырту буенча экологик акция дәвам итә. Республика шәһәрләрендә төрле токымлы үсентеләр барлыкка килә. Әйтик, Алабугада миләш аллеясы утыртылды инде. Акция барышында 1000-нән артык агач утырту күздә тотыла. 9 октябрьдә әлеге акциягә Лаеш районының Тарлаш, Питрәч районының Иске Шигали, Биектау районының Ивановка авылы, Казанда Совет районының Көлсәйет торак массивы янында кушылып булачак.
Россия жиылма командасының элеккеге уенчылары белән футбол дәресләре уза. Әлеге проект футбол буенча Россия командасына булышу, шулай ук мөмкин кадәр күбрәк баланы спортка җәлеп итүне күздә тота. Танылган футболчылар Дмитрий Хлестов, Дмитрий Сычев, Данияр Белелетдинов һәм Руслан Пименов Шаллы, Түбәнкама, Әлмәт, Бөгелмә һәм Казан шәһәрләре стадионнарында күнегүләр уздырды инде. Казандагы күнегүләрдә үсеш ягыннан үзенчәлекле балалар катнашты. Яңа проектны Россия футбол берлеге оештырды. Берникадәр тәнәфестән соң без дәвам итәрбез алдагы минутларда. Метро төзелешенең икенче линиясендә яңа станцияләр төзелә. Салымнар түләүдән инде яңалыклар бар. 5-нче санлы район ара салым инспекциясенең бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин белән әңгәмә. Камал театрында укытучылар бию пәриен карады. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Төймә дә бүләк, дөя дә бүләк. Татарстан укытучылары Камал театрында бию пәрие спектаклен карады. Һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан алар әнә шундый гадәти булмаган бүләккә лаек булды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Соңгы араларда озак еллар мәгариф өлкәсендә эшләүчеләргә, гомумән укытучыларга игътибар сизелерлек артты. Дәвамлы булсын иде ди спектакль карарга килгән мөгаллимәләр. Татарстан Республикасында укытучыларга безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич тарафыннан да, хөкүмәтебез тарафыннан да, мәгариф һәм фән министрлыгы шәхсән Илсур Гараевич Хадиуллин тарафыннан да игътибар бик зур. Һәм менә бу игътибарны без бүгенге көндә дә күрәбез. Пирамидада шаулап бәйрәм үтеп китте. Һәм инде яңадан укытучыларыбызга зур бүләк ясалды. Камал театрының игелекле акциясе атна буе дәвам итә. Укытучылар яңа интерактив музей белән дә танышты. Театрга чакырылучылар арасында яшь укытучылар да, гомер буе һөнәренә тугры калган тәҗрибәле мөгаллимәләр дә бар иде. Мәгариф министрлыгында озак еллар инспектор булып, милли мәгарифне җитәкләү эшендә алып барылды. Бик күп хезмәтләр куйган идек. Менә хәзер шушы хезмәтләребезне уллап, безнең мәгариф министрлыгы шушындый ветераннарыбызны шушындай спектакльгә чакырдылар. Без бик рәхмәтле артистларыбызга, алар безгә шушындай зурлап безне хөрмәт иткәннәр өчен һәм министрлыгыбызга Алланың рәхмәте төшсен. Һәр вакыт шулай тыныч кына, рәхәт кенә эшләргә насыйп булсын барысына да. Эшемне татар теле һәм әдәбияты укытучысы буларак бик яратып башкарам. Укучыларыма үз телемне, ана телемне бирә алуыма һәм аларга шушы туган телгә карата мәхәббәт тәрбияли алуым белән мин үземне бик бәхетле саныйм. Спектакль башланыр алдыннан укытучыларны театр җитәкчесе Илфир Якупов белән Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин котлады. Әлбәттә, укытучыларга да, Камал театрының артистларына да, аның җитәкчелегенә дә бөтен укытучылар исеменнән рәхмәтебезне җиткереп, аларга алга таба да менә шушындый акцияләрнең күбрәк булуын һәм укытучыларның Камал театры залларында залны бизәп, артистлар белән бергә утыруларын теләп калабыз. Гадәти булмаган бүләк быел 560 укытучыга исәпләнгән. Камал театры җитәкчелеге киләчәктә дә шушындый хәйрия чараларын дәвам итәргә җыена. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Казанда метро төзелешенең икенче линиясендә Айсылу һәм Ләйсән комплекслары беренче 3 чакрымын казыдылар. Линия 4 метро станциясеннән тора. Фучик һәм Лонжа урамнары киселешендәге икенче станциядә метро юлы нигезенең бер өлешен ясыйлар. Шулай ук Фучик урамындагы базарны юкка чыгару мәсьәләсе хәл ителә. Завойский белән Кылгали урамы арасындагы 3нче станциядә урам коммуникацияләре әзерләнә. Уң як юлда троллейбус һәм яктырту линиясын тоташтыру эше алып барыла. Барлык эшләрне тәмамлау вакыты 2027 елның августына билгеләнгән. Төзелеш катлаулы, чөнки барлык станцияләрдә Фучик урамының юнәлешендә урнашкан төзелешне барлык юллар төзекләндерелгәннән соң гына дәвам итәргә мөмкин.
Республикада өлкәннәр 10 көнлеге дәвам итә. 5-нче санлы районара салым инспекциясенең бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфирында өлкәннәр белән аралашты. Милекнең төрле формаларына, шулай ук ташламалардан файдаланучыларга салым түләү тәртибе, салым түләүдәге яңалыклар белән таныштырды. Радио тыңлаучы өлкәннәрне җир, фатир, транспорт өчен 2020 елгы салымнарны түләү мәсьәләләре күбрәк кызыксындыра. Кайбер сорауларга җавапларны сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Мөнир Амирович, хәерле иртә. Ташламалардан файдаланучы кайбер өлкәннәр салым бурычлары булу яки башка аңлашылмаучылыклар сәбәпле субсидияне вакытында ала алмый. Нинди киңәшләр бирер идегез? 2021 елдан Татарстан Республикасының законнарына үзгәрешләр керү сәбәпле безнең республика бюджетыннан субсидия алучы физик затлар субсидия алганчы үзләренең бурычлары булмау турында хәбәр алырга тиешләр. Әгәр бурычлары булган чакта, әлеге физик затларга субсидия бирү вакытлыча туктатылып тора, һәм инде үзләренең бурычларын түләп, бурычлары биткәннән соң, алар әлеге субсидияне, туктатылган субсидияне тулаен күләмдә алачаклар. Шуның өчен субсидия алучы гражданнар субсидия алыр вакыты җиткәнче үзләренең салым өлкәсендә булган бурычларын карасыннар иде. Бурычлары булган чакта аларны тиз арада түләргә кирәк, һәм инде субсидия үз вакытында киләчәк. Әгәр дә субсидия туктатып торылган булса, ул вакытта инде бурычны белеп, аңа квитанция алып түләргә һәм түләгәннән соң әлеге түләнелмәгән субсидияләр сезгә беренче ай өчен җыелып түләнеләчәк. Банкка саклауга акча салганда салым түләргәме дип сораучылар бар. Өлкән яшьтәге кешеләр һәм гомумән барлык физик затлар банкта салган акчалары өчен аннан салым тотылмый. Андый бүгенге көндә закон каралмаган. Һәм әйтергә кирәк, бу өлкәдә салым түләүчеләр салым акчаларын банкка салганнар икән, ул анда җыелган процентлардан гына 1 миллион арткан чакта 13% салым тотыла. Монда инде менә бу килгән керемнән салым тотылу каралган. Моны банк үзе башкара, физик затларга салым инспекциясенә барып декларация тутырырга кирәк түгел. Һәм инде бу салынган акчадан түгел, җыелган процентлардан гына салым алу каралган. Узган ел өчен салымны кайчанга кадәр түләп бетерергә кирәк? 2020 ел өчен милек салымнарын түләү вакыты агымдагы 2021 елның 1 декабренә билгеләнгән. Бу өлкәдә салым инспекцияләре үзләренең эшләрен башкара һәм закон буенча әлеге салымнарны һәрбер салым түләүчегә җиткерү түләү вакытына 1 ай җиткәнче җиткерү каралган. Biz bu işlerini başkarıp kilebіз, hem bugünkü gündə bu iş tolu küləmdə başkarıla. Әйтергә кирәк, әлеге физик затларга салым түләү хәбәрләрен 2 төрле юл белән җибәрәбез. Беренчесе, физик затларның федераль салым хезмәте сайтында шәхси кабинет ачкан чакта аларга әлеге түләү хәбәрләре бары тик электрон рәвештә үзләренең шәхси кабинетларына килә. Кәгазьдә җибәрү каралмаган. Кемнең сайтта безнең Федераль салым хезмәте сайтында шәхси кабинеты юк, аларга түләү квитанцияләре, түләү хәбәрләре почта бүлекчәләре аша киләчәк һәм әйтергә кирәк, әлеге безнең хәбәрләр Уфа шәһәреннән махсус үзәктән җиткәрелә. Бу махсус шулай эшләнелә, чөнки без электрон рәвештә әлеге хәбәрләрне аларга җибкереп, анда махсус безнең үзәк урнаштырылган, махсус җиһазлар бар. Алар бездән алган хәбәрне кәгазьгә бастырып, конвертларга салып, һәрбер салым түләүчегә почта бүлекчәләре аша җиткерәләр. Biz әлеге хәбәрләрне алганнан соң аны ачып карап, андагы хәбәрләрне укып, безнең исем бәтеркәгә милекне раслап, әлеге салымнарны үз вакытында 1 декабрь хәтле түләргә тиешбез. Шуны истәп әйтергә кирәк, әлеге кәгазьләр алганда, ул хәбәрләрдә түләү квитанцияләре җибәрү каралмаган, чөнки бүгенге көндә уңайлы түләү юллары бар. Әлеге безнең салым хәбәрләрендә анда безнең QR кодлар һәм штрих кодлар урнаштырылган һәрбер салым буенча. Әлеге кодларда электрон рәвештә салым түләүченең салымнары язылган һәм түләгәндә бу бик җайлы сканер аша гына үткәреп, әлеге түләүләрне башкарырга була. Без инде түләгәндә әлеге салымнарны теләсә кайсы банклар аша, почта бүлекчәләре аша түли алабыз. Һәм иң җайлысы бу инде физик затларның шәхси кабинеты булса, әлеге шәхси кабинеттан түләү мөмкинлеге каралган. Шулай ук инде без идән чыкмыйча гына әлеге түләүләрне менә безнең онлайн банкларыбыз бар, телефоннар аша кулланабыз, гаджетлар аша, алар аша түләү мөмкинлеге дә каралган. Бусы тагы да уңайлы юл, чөнки монда инде
банкларга бармыйча гына, идән чыкмыйча гына, вакыт сарыф итмичә, тиз арада үзебезнең салымнарын түләү мөмкинлеге каралган. Интернетта шәхси кабинетлары булмаучылар салымны ничек түли ала? Безнең әлеге түләү хәбәрләре октябрь аенда тулайым һәрбер салым түләүчегә килеп җитәчәк. Чөнки бер ай алдан без җиткерәчәкбез аларга. Без инде электрон рәвештә барлык түләүчегә җиткердек. Бүгенге көндә кәгазьдә җибәрү каралган һәм әгәр дә инде октябрь ае биткәнче салым түләүчегә хәбәр килми икән, ул вакытта салым түләүче салым инспекциясенә мөрәҗәгать итә ала. Бу очракта теләсә кайсы салым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә була. Һәм үзеңә тиешле салым бармы икәнен исәпләүне белергә мөмкин әлеге шалтыратканнан соң, җавап алганнан соң белергә була. Салым түләгәндә инде без һәрбер түләүчегә дә салым түләүчегә җиткерәбез, ләкин монда искәрмәләр бар. Бу инде беренче кәгазьдә килми. Кемнең шәхси кабинеты бар, электрон рәвештә җибәрәбез, аларга кәгазьдә килми. Әгәр дә инде ташламалары булган физик затларга салым исәпләнмәгән икән, аларга килмәячәк. Һәм кемгә еллык исәпләнгән салым 5 сумнан азрак күләмдә исәпләнгән аларга быел җибәрмәячәкбез салым түләү хәбәрләрен. Әлеге салым түләү киләсе елга җибәреләчәк, 2 елныкын бергә кушып, һәм аның түләү вакыты булачак 100 сумнан артканнан соң инде киләсе елның 1 декабрендә булачак. Монда пеня исәпләнү каралмаган, чөнки без 2 еллык сумманы бер түләү вакытына билгеләп җиткерәчәкбез. Мөнир Амирович, салым түләмичә калып буламы? Аны кем контрольдә тота? Алай кытыла алмый, чөнки безнең бүгенге көндә законга үзгәрешләр кертелде һәм әгәр дә салым түләүче исемендә милек бар икән һәм аңа салым түләү килмәде икән, бу очракта салым түләүче үзе салым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә бурычлы. Ул үзенең милеге теркәү турында документны алып килеп, безгә язма рәвештә хәбәр бирергә тиеш, һәм biz инде теркәү оешмаларына хәбәр итеп, алар белән элемтәгә кереп, ни өчен безгә хәбәр килмәгән, ни өчен салым исәпләнмәгән аңлатып, салым түләүчегә җавап бирәчәкбез. Мондый очраклар бик сирәк була, ләкин булырга мөмкин. Шуңа күрә салым түләүче ул үзе мәҗбүри рәвештә милеге булган очракта салымны түләү турында хәбәр безгә җиткергә тиеш. Әгәр дә инде салым берничә ел исәпләнмәгән булса, салым оешмалары үткән 3 ел өчен салымны исәпләргә тиешләр. Закон шулай рөхсәт итә, һәм инде бу зур чыгым таләп итәргә мөмкин. Шунлыктан һәр ел сайын салым түләүче үзе мөрәҗәгать итсен иде, милеге булган очракта салым исәпләнмәгәндә біз аңа аңлатырбыз, һәм инде җавап бирәчәкбез. Өлкәннәргә салым түләүдәге ташламаларга да тукталсагыз иде. Милек салымнарын түләгәндә безнең азат ителүче категория физик затлар бар. Булар иң беренче рәттә пенсия яшендәге кешеләр. Һәм безнең бер яңа төшенчә бар, пенсия алдындагы яшьтәге кешеләргә дә шулай ук ташламалар каралган. Ташламаларга килгәндә милек салымында безнең пенсионерлар һәм пенсия алдындагы яшьтәге физик затлар бер йортка, шуңа өстә бер фатир яшәү бүлмәгә, шуңа өстә бер гараж яисә машина урынына һәм 6 сотый җиргә салым түләмиләр, ягъни алардан азат ителәләр. Азат ителү өчен салым түләүчегә салым инспекциясенә барып гаризалар язырга кирәк түгел, чөнки безгә пенсия фонды әлеге хәбәрне электрон рәвештә җиткерә. Без алардан алган хәбәр нигезендә әлеге физик затларга ташламаларны билгелибез. Әгәр дә бер сәбәп аркасында пенсионерларга салым түләргә килгән икән, ул вакытта үзенең пенсия документын алып безгә мөрәҗәгать итәргә була, һәм без ул вакытта салымны яңадан исәпләячәкбез һәм салым түләүчегә дөрес сумманы җиткерәчәкбез. Өлкәннәр салым буенча сораулар туса кая мөрәҗәгать итә ала? Сораулар булган очракта, мөмкинлек булганда интернеттан безнең федераль салым хезмәте сайтына мөрәҗәгать итәргә була салым өлкәсендәге сораулар буенча. Һәм безнең бик уңайлы телефоныбыз бар, контакт үзәгенең түләүчес телефоны, аның номеры 8800 222 222 2 номеры. Әлеге телефонга шалтыратып, тиз арада элемтәгә керергә була һәм алар сезгә тулаем җавап бирәчәкләр. Аерым очракларда инде кирәк булса, сезне үзегез сораган инспекция белән таштырып, сезнең барлык сорауларга да ачык җавап бирәчәкбез. Мөнир Амирович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез 5-нче санлы районара салым инспекциясенең бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Без сезнең белән саубуллашабыз. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.